итеп, Сарапаны хөрмәт итеп, яшьләр дә килә. Безнең 4-нче татар гимназиясында да 2 елга бер тапкыр инде конкурс фестиваль үткәрелә. Сарапаның әсәрләре, анда балалар сәхнәдән күрсәтәләр. Быел инде мин гылабый күрде, комиссияда булды, сез дә булдыгыз инде, күрдегез. Дистант формасында булса да, бик күп заявкалар килде. Морально поддержать надо этот фестиваль, конкурс. Балалар җырлыйлар. Безнең классикларыбызның әсәрләрен эскәпә дөресәйтегезсез. Менә безнең классикларның әсәрләрен җырлаучылар бүген көнгә яраклаштырып, берничә үзгәртергә ярамый дигән әйберләр бар. Менә бүгенге көндә безнең шул Салих абыйларның булсын, Мансур абыйларның булсын, Тахит абыйларның булсын, Сарап абыйларның булсын көйләрен, мин әйтәм, яңа җырлар башкарганчы, башта шушы безнең классикларны төгәл итеп җырларга өйрәнергә кирәк. Һәм шушларны халыкка, бөтен дөнья халкына тәкъдим итә торган. Әгәр үзгәреш җиле дигән бар. Үзгәрү күп артык үзгәреп китү белән, ул халкыбызның милли йөзебезне югалтып, җаныбызны зыян китергән кебек. Слишком үзгәреп куйган. Мине Сарапаның көйләре аның бигрәк җырчы булган име? Нигерлар диене. Җырчылар булган, үзе җырчы булганга күрә, аның шундый зур диапазонлы арияларга тиң җырлары бар. Һәммә бөтен кеше шундый җырлый, чөнки үзе җырлый, аның менә тавышы белән барган тавышлар кебек, бүтәннәрнең тавышына җиңел җырларга. Күрәсезме? Кичерәк кенә балалар ул бит җидегән чишмәләрне җырлау өчен, Казан кичәләрен җырлау өчен беләсезме, инде диапазонлы тавыш кирәк. Менә шул шәйдән Казан кичәләрен алырга. Тавышлар бар, bütün авылларда. Yazmış, yürek, ne, üçüncü gün tutar karıya. Genial. Әйтәм бит, Ходай Тәгалә безнең менә шушы күренекле электр Bir turunda vallahi. Ниләрнең бөтен классикларыбызның традициясын саклау кирәк. Бүтән Европага, нигерларга яраклашып. Yok etti. Biraz согласен. Алар булырга тиеш. Менә иманым камил, мин бит менә әтеге нигерларның авазлары менә булай итеп эшләгәннәре берсе дә яратмаган. Әмма ләкин аның гаҗәеп тәэсире бар. Үзләренә матур килешә инде. Борынгы заманда Үзләренә килешә. Безнең бит симдром. Безнең икенче. Испешмак, чәкчәк, Талиян, үзенең кануннары, безнең татар музыкасы. Хәзер бөтен сәнгатьнең күңел ачуга баруы, ул кешелек дөньясының киләчәге өчен файдалы булмас булырга тиеш. Әйтәм бит. Менә ул 3